Yıllar Irak oldu, lakin yaxşı keldi. Türkiye arasında kelgan edi. Reality manda keldi. Әмне Казанга ни өчен килдегез? Нинди максат белән, нинди уйлар белән нәрсә көтеп? Üniversitede Sarık'a keldi. Reality. Казанда булганыгыз бармы моңа кадәр? Bu benim etimde 3. eldir. Adıyla dünyada yaşayacak. Казанга килү менән сезнең өчен нәрсә ул? Cevanimin tuğan jeri. Beklinde kelgende puan aldım. Birinci hafta geliyorum. Üniversiteye gittik. Казанга нәрсә өчен киләсегез килде менә? Казан нәрсә ул сезнең өчен? Üniversiteye bütün girdik. Tatar arkadaşlar var. Tatar formu var. Üniversiteye biz çağırdık. Fakat 35 yaştan yaşrak bulgan kişilerni gene demek barысы da алар яшьләр, татар яшьләре, шуңа күрә без бөтен дөнья татар яшьләре форумы вәкилләре инде аларны каршы алып йөрибез. Төрле илләрдән 32 гә якын ялгышмасам ил катнаша. Менә теге шундый сирәк Нидерланды кебек илләрдән алып, безгә инде шундый зур делегациялар белән килүче Казакстан, Үзбәкстанга кадәр.